Түнгі кеште шығам бұлынарға екеу гіне ерген жерлерге Сатира юмор жыратына негіз қалушылардың біріні һәм үзе икән вакытта ук легендаға әүрелгән сатира юмор батшаһы, Ресейдің ат қаданган Башкортостандың халық артисты, Өсі қолахының почетлы гражданины, мәшһүр кәтүк Әхәт Сәлих улы Уразмәтовқа тақтаташ асырға дип ден алды. Әхәт Уразмәтов бөтәбездә яхшы беләбез, Шишмә районы Калмаш авылында 1931 елда туа. 1951 елда уның белән без Әхәт агай белән бергә эшләгән, Әхәт агайның сәхнәләш дуслары, коллегалары, уның белән бергә гаилә дуслары гына эшләгәннәр. Улар бүген biz әлбәттә Әхәт агай хакында матур кылык вакыйгаларны искә алалар. Әхәт агай хакында әлбәттә biz башкалар автобиография һөйләмәһә, мин кыска гына әйтеп китәм. Шулай итеп 53 елда филармониягә килгәч, ул вакытта Башкорт дәүләт филармониясының директоры Нәҗибәк Шайкамал улы Хафизов була. Ул бына ошо Әхәт агайның беренче партнеры Гафур Латипов белән икеһенә матур үз интермедиа куя. Улар башта бик тә шикләнәләр, барып сыгыр микән, килешер микән, бәлкем кәтүк белән баганай түгел, Озынтаев, Кишкәнтаев дип атарга кирәктер дип. Шулай итеп бик кулак уйланалар, эзләнәләр, әмма ләкин бына шул кәтүк белән баганай дигән исемдә тукталып калалар. Һәм дә ошо безнең директорыбыз, һәм дә инде режиссер Нәҗибәк Шайкамал улы куйган интермедиалар белән беренче кабат улар безнең республика буйлап гастрольгә сыгып китәләр. Һәм беренче сыгышларында ук, беренче гастрольләрендә ук халык тамашасы аларны шул тиклем ярата, илк китмәле, матур итеп кабул итәләр һәм гомеренең адагына тиклем безнең кәтүк, мәшһүр кәтүк һәр вакыт бөтә ердә, бөтә клубларда ла шыгрым тулы халыктарга, шыгрым тулы тамашачыларга эшләй. Әлбәттә, без 35 ел буена Гафур Латипов белән безнең мәшһүр кәтүк искитмәле заманының маягы булып тамашасы күңелендә калалар. Буна ошо сатира юмор маягын бүгенге көндә, хөрмәтле дуслар, югалтмайынса, төшермәйенсә, Әхәт агайның ошо матур традицияларын дәвам итеп, сатира юмор жанрында Валид Илембәтов җитәкчелегендәге Кызык мәдәт театры дәвам итә. Башкортостандың халык артисты Валид Илембәтов узак елдар бергә эшләгән. Уның бөтә кызыктарын, бөтә иҗат юлында яхшы белә. Шуның өчен мин иң беренче бүлде Валидка бирһәм, асылмасагыз Юк, әлбәттә. Башкортостандың халык артисты Валид Biz asayıq, artık görünmeyi biz. Bir de fotoğrafla neye? Endi teatrda tüp rolde başkardım buna onu koygan spektaklda hem indi bir neçe yıl o'tkaz Fatih agay meni filarmoniyaga olib ketdi. Televideniyaga tushirga kirgan yerda. Shunda u direktorga olib kirdi. Mana Raulibach herga bir kadr topdim dey. Mana bu yigit kәтүктің іші davom etsak deb. Men endi olib qoldim. Men umuman filarmoniyaga kelirga o'ylamayman. Fatih Xayrullosh ulay yaş-yaşkira yigit turadi, alay kiretmediler. Bizde bir başka satirikler, başka yuvaristler de vardı. Ne buna oşu yigit alıp gitesek deyip. Ben endi qaytib ketdim de uylanıp, yürüp, sanatda kelirga buldum filarmoniyaga. Hem kelgəsdə kәtүктің partneri bulup işledim. Bakan Fatih ağay Kәтүк ağay yanında estrada miniatюралар театры uyuşturga деген план bilen
meni chaqirgan ekan. Ular endi Akademiya drama teatridan Ravil Zahitov keldi. Солай motor гына aytib ishlay boshlagan vaqtda Xodrog alışında. Xodrog alışında Ravilskiga ketdi. Men Salovat teatrına qaytib ketirga qo'ya oldim. Hem endi Ahad agay bilan o'zimning ijod yo'limda davom etdim. Ol endi meni bek ko'p ayberlarga o'rgatdi. Ol endi mening ko'ngilda ko'tara turgan Ahad agay o'ylab chiqqan bilaga bir intermedial o'ylab chiqabizda. Oh, rahat seni bundan o'ylab. Meni aldashtirgandir da endi balki. Mana G'afur agay pensiyaga ketganda qayda yurining deydi. 71-yılda. Neyse men 7-ci klassda o'qib yuraydim hali. Sonra baytaqına artistlar keldiler, buna Liliyalar kelip nindedir kimelde şol estrada miniatюралар teatrının ustig'ini uyushtirib yurib albatta. Ol endi Katuk agay xalq şol tekib yaratib qabul eta turgaylar. Men endi bunday priyomda boshqa artistlarda durusini aytganda alladek ko'rganimda yo'qdir balki. Ular endi 90-yilda meni o'sha Ahad agayning tradisiyasin ol boshlagan ishni davom ettirga nasib bo'ldi. 90-yilda qiziq bilan madak estrada turkumi uyushtirildi. Bir partner bilan hem endi adaqdan ol estrada miniatюралар teatri bo'lib ketdi. Biz yigilar artist o'ylay boshladik. Mana 27 yil bo'ylab ol endi filarmoniyada eng ko'p tomoshalar yig'an kollektiv bo'ldi. Men endi Ahad agayning yo'lin ningaydir kimanda bo'lsa loyiqli davom ettirdi deb aytaman. Endi mana 17-yilda filarmoniyada yetakchilik alışılı sebepli endi qiziq madak tarqalırga to'g'ri keldi. Şolay da bir ali o'zimizning ishimizni sitda bo'lsa davom etamiz. Mana Ahad agayning mana o'sha istalikli taqta taşın asuga yardım etken Medeniyet Ministerliğine, Başkur Devlet Filarmoniya yetakchilarine hem kızları Neyle'ge, zor rahmet Gülnar'a hem Levi Bey'ingelerge zor rahmet. Uşlarımızın alatırgan idi. Bir yakta gazsinitsalarda bir vakit nuna kızları Naile, Gülnara bitinde. Ahad abi biz ikinci etajda, o birinci etajda yaşayındı gazsinitsada. Şuna Liliya kireli tizgine kızlarıma halat olganıyım ki paralı yorar bikendi. Şuna men kirdim de paradım. Eybe tüngü saat şu iştir indi o. Bik motor halatlar idi ki paradım yarıya. Ahad abi bileydim, Gülnar'a da yarıy, Naile'ye de yarıy. Şundan bir zaman parasak kendi de tütün çıkar. Bu hazır kipitillik bilen plitka yürütüyor yüzü bilen. Yolg'ash plitkani tig'an deb kipitilnikni tiqqanda, kipitilnik tura matras üstünde. Bir zaman matras yonib ketdi. U endi ko'garib qoldi, ne ishlaymiz hozir gullarlarni nega topshirishga kerak ekan, narsa ishlaymiz hozir. Ey Ahad abi bir narsa o'ylab chiqaramiz deb, nega matrasni geri yog'i bilangina aylantirib soldik-da ikkovlab. Biz ketgach kim bilaydi uni ko'rinmaydi. Shunday bir qizig'i bo'ldi. Shundan tog'i Ushalada gostinitsada yurib yotamiz. Ahad abi biz qo'shig'lar bo'lmadi endi. Ahad abi yugurib kirgan endi menga Liliya ishlaymiz deydi. Narsa qilding tog'i Ahad abi men aytdim. Üstölni yondirganman deydi. Tog'i shu kipitillik masalasi. Kipitillik üstölga qo'yganda elektrga zo'r kipitillik bo'lsa u shortlar ya. Bu teki belki kipitillik tishib ketgan üstölni. Narsa ishlaymiz endi. Menga Ahad abi men aytdim. Shundan bu magazinga borib tezgina klyonka sotib olganda, shuni jeyib qo'yganda, tegi gostinitsadagi qizlarga bir sekund ichida Ahad abi mana shulay deb ko'z yoshlari oqaganda bir sekundda yumur silab ketadi. Shulay deb Gulnara. Shulay kuldirdi meni, jilatdi degan bo'ldi da hozir yana Ahad abi men shig'iyni aytam, so'raydi sheyshasi kerak konsertdan so'ng. Shundan kutib tur dedi-da eshikni açtı da koridor bitdi, uzun koridor. Tegende ermenler ulaşıp yata dejurni şunda emine bitdi tege. Konsertdan so'ng bitdik bu yangan bitdi biz. Şu koridor aşağı ötüp giderek bitdi. Bu açtı da Aşlavon
По комнатам ходишь, шляешься. Я уже не могу, старик ты. Мен шунdan ничек өтіп кетерге тиіш қазір шу коридордан. Бірақ шундай тұрмышта да, сахнада да күлдіре тұрған енді. Ой енді. Шуға бик хәтерлейбіз, бик сағынабыз Әхәт абыйны. Біздің үшін енді бик қадірлі болды. Күп юморның серлеріне үйрендім. Әхәт абыйдан бәлкім қойсы бір сахнадagi уңышларым оның арқасында болғандыр. Менә biz endi bek uzoq ishladik. Eng uzoq ishlagani biz bo'ldik endi. Шуннан Лилия иртән башын тыгадыр иде. Ишектән Лилия акыра башлай. Потому что дару кирәк. Нәрсәләр ши алып кайтырга кирәк, süt алып кайтырга кирәк. Лилия чыгып җигерә. Шуннан иң узак эшләгән кеше безнең ул булды. Менә мин үземнең историямда Әлфия Авзал белән эшләгәндә шулай халык йөртә торган иде. Әхәт абыйга Нефтекамскида 10 көн авылны эшләп бетердек. Шуннан кирсен 19 концерт городта, шәһәрдә 19. 19-нчы концертта Каменның гостиницасыннан Нефтяник дворцына чаклы Шира тора, бил эзләйләр. Әхәт абый тавыш бетте кайтабыз дип. Менә шундый кеше белән эшләргә туры килде. Аның аркасында без бөтен дөньяларны гиздек, Урта Азияларны, һәм без инде шуның аркасында халыкка күрендек. Кеше күп йөрүлектән без инде ул бер вакытта да үзеннән түбән арыслар җыймады. Миңа көчләр төсләр кирәк. Мин сәхнәне күтәргәннән соң төшермәсеннәр дип, ул гел көчләр төсләр җыя торган иде. Шундый ярдәмчел. Менә без бик бәхетлебез аның белән эшләү безгә. Пенсиягә чыккач та безнең белән эшләде. Бик озак итеп эшләдек. Азак көннәрне чакырды. Инде тагы бер генә кызыгын сөйләймдә, әзрәк инде искалай күрешеп. Бу инде Әхәт абый да Халит Лилия иртәгә рынокка барайга, центральный рынокка. Затны килеп алды. Бу бантиклар икән, шляпалардан, костюмнардан битендә. Рынокның алдына барып туктадык. Шуннан керсен хәзер ул вакытта машиналар юкчак, урамда бер машина кызыл пятерка белән. Шуннан төште дә Әхәт абый төште дә әйтеп танда. Продаю машину дип кычкыра хәзер. Продаю машину. Барда киләләр, җигерәләр. Шуннан керсен бераз кычкырды да бу халык җыелганчы әрмәннәрне күреп калды дигәндә әрмәннәр бит инде. Шуннан керсен кычкырды. Продаю машину. 25 прошу за 15 отдам dedi bu. Bunlar maşanı butarlar, boşalar, faraylar, baslar, şakaylar, metre maya maşanı. Güzel söyledikler. Metre saraylar iken, у нас юморист. Не его машина, это шутит. Bundan тирге edip gittiler. Mana shunday is kitmeli halda, is kitmeli o'zi yoshına qaraganda ol, yoshlar ko'payib bit. Gül күлдерә, аның белән яшәве, эшләве рәхәт булды. Без бик бәхетлебез. Инде рәхмәт зур иттереп менә шундый менә мәңгелек истәлек, аның аныклары без карап йөрәчәкләр бит инде. Бөтен дуслары менә шундый зур эш эшләвегез өчен Алмаз әфәнде, кызлары, кызы инде Лилия Газвайн дип торды инде менә шу. Карточканы алырга. Менә шундый Яркий такой. Бездә бар, миндә бар ошо карточка. Менә шуңа исән булайык тот. Аны онытмайынча гел карап йөрергә язсын. Рәхмәт барыгызга кирәк өчен. Ну вот 10 лет